Эфирден алқылар вақты студияда Алсын Нұриева исәмсіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Халық келе, бабы ягалар ана шоу перианда бейіп, балаларны веселет етіп. Йозға юл ошу бейремі. Татарстанның күнек күншігішінде қышыны ұзаттылар. Мында енді біздің мұсылмандар арасында болған геройлар, мында тылда қызмет көрсеткен батырларыбыз. Бейік ватан соғышы тарихы. Қолабызда халқыбыздың батырлықлары турында китаплар тәқдим еттілер. Если у тебя не будет физики, просто выпасть со снегохода, там заезд не доехать. Тизлік һәм адреналин бейремі. Әлмәттә қор машиналарында һәм сноубайкларда кросс бойынша Россия кубогы узды. Узған ұзын ял күннері көплер үшін тыңғысыз болды. Ашығыш ярдәм хезмәтләре күшейтілген режимда эшләде. Соңғы вакытта пилотсыз ұшу аппаратларының республика объектларына айырым алганда Әлмәт районына һөҗүме ешайды. Бүгінде тыныч узмады. Иртәдән шәһәрдә сирена яңгырый башлады. Беренче чиратта балалар иминлегенә айырым игътибар бирелде. Балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр, мәктәп укучылары һәм студентлар вакытлыча ышыклану урыннарына эвакуацияләнде. Аларында пилотсыз ұшқышлар хыжымы қорқынышыны рәсми рәвештә туктатканчы торды. Шулай ук җәмәгать транспорты хәрәкәте туктатылды. Машина йөртүчеләргә һәм пассажирларга тиз арада транспорт чараларыннан китәргә һәм якындагы куркынычсыз урыннарга барырга кушылды. Противник продолжил попытки атак на территорию нашей страны и республики, применяя БПЛА. Работают оперативные и экстренные службы. По информации на настоящее время пострадавших нет. Инфраструктура и все системы жизнеобеспечения района функционируют в штатном режиме. Ситуация находится под контролем. Прошу вас сохранять спокойствие и не поддаваться панике. Гомуми куркынычсызлыкның уңышлары һәрберебезнең уяулыгына бәйле. Исегезгә төшерәбез, һава оборонасы системаларының фото һәм видео материалларын төшерү һәм социаль шелтәрләргә урнаштыру катгый тыела. Теләсә нинди шикле табылдыклар турында ашыгыч хезмәтләрнең бердәм номеры 112 буенча тиз арада хәбәр итәргә кирәк. Әгәр дә сез дроннар һөҗүме вакытында өйдә булсагыз, тәрәзәсез бүлмәләргә сыеныгыз. Коридорда, ваннада, складта. Әгәр сіз урамда булсагыз, якын бинага яки тиешле ышыклану урынына кирергә кирәк. Әлмәт районында тимерәү һәм кыршыңгы авыруның артуы теркәлә. Быел шулы авыруның фәнни атамасы микроспория. Әлмәт тире-венерология диспансерының 2-нче стационар бүлеге мөдире Динә Бакирова ассызыклаганча, инфекцияның төп чыганагы булып йортсыз мәчеләр кала. Бигрәк тә яз һәм көз айларында үрчү чорында. Авыру күбесенчә мәктәп яшендәге балаларны хайваннар яки инфекцияле предметлар белән турыдан-туры контакт аркасында зарарлый. Микроспория төгәл шикләре булган түгәрәк алсу таплар, кабыклану һәм яралар тирәле ялкынсыну булу белән чагыла. Баштагы чәчләр 4-6 мм озынлыкта сынып киселгән эффект тудыра. Табиблар билгеләп үткәнчә, гөмбә споралары һәм тире микротравмалары аша үтеп керә. Диагностика соскоп микроскопиясе белән раслана. Дәваланмаган очракта яралар тарала, хроник авыруга әйләнү куркынычы арта. Частота возникновения у взрослых. Олыларда авыруның барлыкка килү эшлеге шактый түбән. Әгәр өлкәннәр авыру икән, ул вакытта бу ешрак яшь хатын-кызлар. Ләкин кызганычка каршы, бездә олы кешеләрдә дә бу авыру очраклары күзәтелә башлады. Алар безгә тире генә түгел, башның чәчле өлеше зарарлану клиникасы белән килгәли. Ну и поражение волосистой части головы. Әлмәттә һәм районда бигрәк тә балалар арасында тимерәү белән авыручылар саны артуы күзәтелә дип табиблар. Мисал өчен, узган елның январь-февраль айларында 10 очрак булса, бу елның шушы аралыгында инде 18 очрак расланган. Әгәр дә үзегездә якыннарыгызда охшаш симптомнар барлыкка килсә, кичекмәстән табибка мөрәҗәгать итәргә кирәк. Динә Бакирова үз дәваланудан тыелырга киңәш итә. Микроспория дәвалана торган авыру. Если говорить про микроспорию, на что обратить внимание? Почему она... Микроспория турында сөйләсәк, нәрсәгә игътибар итәргә кирәк? Ул ни өчен барлыкка килә? Бу төрле эндоген сәбәпләр. Бу матдәләр алмашы бозылу яки умораль күзәнәк җавабы булырга мөмкин. Бу үзенчәлекләр балаларда эпидермис кератины җитәрлек дәрәҗәдә тыгыз урнашмаганлыктан килеп чыга. Бу авыру кузгатучы вирусның үтеп керүенә ярдәм итә. Шуңа күрә аның физик билгеләре я тиридә, я башның чәчле төкле өлешендә килеп чыга. Тырнакта сирәк очраса да, шулай ук булырга мөмкин. Либо на волосистой части головы. Ногтевые пластинки поражаются, но крайне редко.
Тимирә ешрак авыру йортсыз хайваннардан күчә ди белгечләр. Бу песиләр, этләр, кимерүче хайваннар, хәтта ат һәм сыер. Микроспориядән тыш белгечләр корчаңгының да артуын терки. Елның беренче 2 аенда диспансерга мөрәҗәгать итүчеләрнең 20сенә диагноз расланган. Узган елда исә нибары 3 очрак булган. Авыруларны булдырмас өчен шәхси гигиена булырга һәм иммунитетны ныгыту зарур ди белгечләр. Әлмәт республикада беренче булып Бөек Ватан сугышы тарихына багышланган 2 яңа фундаменталь басма презентациясын кабул итте. Габдулла Тукай исемендәге Үзәк балалар китапханәсендә Мәрҗани исемендәге Тарих институты галимнәре халкыбызның батырлыклары турында китаплар тәкъдим иттеләр. Чарада безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Без онытмаска тиеш фәнни чарасы көн сайын яшьләргә белем җиткерүчеләрне, тарихчыларны, укытучыларны һәм китапханәчеләрне җыйды. Төп сәбәп китаплар презентациясе. Аларның берсе җиңү календаре. Бу хакта Мәрҗани исемендәге Тарих институтының әйдәп баручы фәнни хезмәткәре Әлфия Галләмова сөйләде. Ул билгеләп үткәнчә, бу татарстанлыларның хезмәт һәм хәрби батырлыгының масштаблы тикшерү эше. Бу хәрби батырлыклар, тыл чынбарлыгы, көндәлек тормыш, сәнәгать һәм авыл хуҗалыгы темаларына кагылган китап. Это уникальное издание. Таких изданий нет нигде. Бу уникаль басма. Мондый басмалар Россиядә дә юк. Монда тасвирлау формасы гади. Гәрчә ул фәнни фактларга, фотографиягә нигезләнгән булса да, бу тикшерелгән мәгълүмат. Икенче уникальлеге китапның бай иллюстрацияләре. Біз мәгълүматны музейлар буенча шәхси архивлардан эзләдек һәм барысын бергә бер җыентыкка тупладык. В том, что это богато иллюстрированное издание. Мы по крохам собирали материал по музеям, из личных архивов. Әлеге китап җиңү календаре дип атала. Ул уникаль китап. Аның уникальлеге шунда, аның һәрбер битендә аерым бер дата, аерым бер елның чарасы, анда нәрсә булганын, мондагы сугыш вакытында үзләренең көчләрен жәләмичә сугышкан халык язылган, кешеләр язылган һәм һәрбер биттә аерым бер тарих, аерым бер биография. Изге Рамазан айы башында шулай ук икенче яңа китап 1941-1945 еллардагы мөселман дөнья низарәте тәкъдим ителде. Китап дәүләт һәм дин әһелләре арасындагы мөнәсәбәтләрне ничек үзгәрткәне турында сөйли. Мәрҗани исемендәге Тарих институты директоры урынбасары Марат Гыйбаддинов үз чыгышында әлеге басмага мөселманнарның роле һәм аларның бөек җиңүебезгә керткән өлеше турында барлык материалларын да кертүен әйтте. Монда инде безнең мөселманнар арасында булган геройлар, монда тылда хезмәт күрсәткән батырларыбыз һәм әлбәттә инде сугыш елларында дәүләт белән дин арасында үзгәргән мөнәсәбәтне күрсәтәбез монда. Тәкъдим ителгән басмалар тарих һәм татар теле укытучылары өчен мөһим ярдәм булачак ди оештыручылар. Хәзер бу белем Тукай китапханәсенең һәр укучысына ачык. Асыл Әхмәтҗанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Батыр сугышчылар милләтебезнең горур язучыларын калабызның Мирза Тахиров исемендәге беренче лицейында искә алдылар. Биредә без батырларны онытмыйбыз исемле шигырь бәйгесе узды. Яклап кылык җирдә сугышларда, саклап кылык җирдә үлемдә. Ватанга мәхәббәт, кеше язмышы, якты истәлек һәм батырлык турындагы шигырьләр. Лицей укучылары өчен бу бәйге гади бәйге генә түгел, ата-бабаларыбызның каһарманлыгына дан җырлау. Илебез тарихында канлы еллар булып кирип калган Бөек Ватан сугышы чорында иҗат иткән язучыларның әсәрләре шул чорның шаһитлары булган кебек, аларның дәвамчылары да сугышчыларның батырлыгын, тыл хезмәтчәннәренең ныклыгын мәңгеләштерергә ашыккан. Ул иң батыр солдат булган, мин дә солдат булачакмын. Бүген мин Муса Җәлил Кызыл ромашка шигырен укыдым. Бу шигырьдә миңа батыр ошады, ул герой, ул чигенмәде һәм 15 укчыга каршы торды. Чараны оештыручылар батырлар турында сөйләү, телебез һәм мәдәниятебезне саклау һәм үстерү диләр. Бәйгедә башлангыч сыйныф укучылары осталыкта бил алышса, укытучылар, балалар һәм хезмәттәшләре каршында чыгыш ясап, Җәлил һәм Алишларның үлемсезлеген ассызыклады. Мин 3нче сыйныфта булганда бугай менә бу 16 куплетлык вахшат шигырен ятладылар. Шул вакытта мотор итеп чыгып сөйләдем, мин аны берничә ярышларда катнаштым, тегендә монда йөрттеләр, ләкин асыл мин аның мәгънәсен аңлап җиткермәдем ул вакытта. Еллар узу белән менә минем җаныма шулай сеңеп уелып калган ки, менә хәзер дә башкарам һәм үз башкаруым белән балаларга да менә шул авыруны, шул чактагы
гаделсезлекне балаларга бирергә тырышабыз. Бәйге катнашучыларына бәяне мәртәбәле жюри бирде. Олар укучыларның сайлаган репертуарларыннан тыш башкару осталыгына, сәхнә костюмнарына да игътибар итәргә тиешләр иде. Рәдифә Нугманова, Алия Моратова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ял көннәрендә әлмәттә кышны озаттылар. Май чабу атнасының соңгы көннәрендә күңел ачулар берничә мәйданчыкта узды. Шәһәр күлендә айсберг чыныктыру һәм кышкы йөзү үзәге вәкилләре үзенчәлекле итеп язны каршы алу бәйрәме оештырды. С прекрасным весенним зимним днем, здоровья, с праздником Масленицы и с прощенным воскресеньем. С праздником! Ура! Бүген элеккеге кебек үк елның иң күңелле һәм күптән көтелгән бәйрәмнәренең берсен биюләр, бәйгеләр һәм такмаклар белән уздыралар. Шундай җылы биюләр һәм җырлар белән халык кышны озата, үзләренең үпкәләрен калдыра һәм әлбәттә тиздән мул уңыш китерәчәк җылы яз килер дип өметләнә. Рус халык костюмнары бәйрәмгә үзенчәлекле колорит һәм матурлык өстәде. Кунаклар кышны озату белән бәйле традицияләрне искә төшерде, табышмаклар чиште һәм теләп төрле бәйгеләрдә, мендәрләр белән көч сынашуда һәм аркан тартышуда катнашты. Чараны чыныктыру һәм кышкы йөзү үзәге вәкилләре әзерләгәч, алар программаны салкын суга чуму белән дә тулыландыралар. Безнең төрле бәйрәмнәр, мусульманнар, христианнар, бөтенесен без бергәләшеп, бергә бәйрәм ясыйбыз. Менә крещение дишә күпме кеше монда килде. Сабан туй җәйкендә үткәрәбез. Үзебезнең бәләкәй генә сабан туенда. Ну и менә бүген Масленица. Бөтенебезгә ошый, дусларыбыз монда бар. Төп май чабу сыйын әзерләү урынына аеруча кызыксыну уятты. Аны Патриот яшүсмерләр клубы һәм территориаль иҗтимагый үзидарә вәкилләре әзерли. Теләге булган һәркем кайнар чәй һәм коймак белән сыйлана алды. Беренче тапкыр күрдек моржыларның су куйганнарын, халык килә. Бабы ягалар ана чабып йөргәндә биеп, балаларны веселить итеп. Барыбер дә кызык бәйрәм инде. Җиктеләр әле. Өйдә утырганчы шәһәр җирендә үсү шундый мероприятиеләрдә йөрергә. Лилия Даишева өчен май чабу яңарыш һәм яхшылыкка өметләнү бәйрәме. Бәйрәмгә ул җентекләп һәм алдан әзерләнә. Балаларның гармонияле үсеше өчен гаилә һәм мәдәни традицияләрне тапшыру бик мөһим ди. Бәйрәм бик ошый, һәр елны без киләбез, костюмларны үзем тегәм, шуннан соң балаларга тәртип белән бәйрәмне күрсәтәсе килә. Балалар бит, алар бәйрәмне күргәч рәхәтләнеп, как говорится, сияют глазами, әйме. Булай 8 бала белән бүген килдек. Шулай итеп бәйрәмгә һәр елны үткәрәбез бәйрәмне. Чара май чабу карашкысын яндыру белән тәмамланды. Осун Риева, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Татарстанда кыш проектын дәвам итеп, Азнакайда зур бәйрәм чаралары булып узды. Мәдәният йорты оештырган май чабу яшьләр үзәгенең күрше чәй дуслык фестивалендә халык бер мәйданга җыйналып, уеннарда катнашып, җырлап биеп күңел ачты. Очрашу шәһәрнең Чатыртау арена спорт комплексы мәйданында узды. Бәйрәм кунаклары өчен биредә күңелле программа, сый-нигъмәтле күргәзмәләрдә әзерләнгән. Чарада авыл мәдәният йорты хезмәткәрләре, ветераннар актив катнашты. Масленицу проводят для того, в конце зимы. И вот мы хотим, чтобы все лето, чтобы в огороде все росло. Мини коймаклар, кыштылы, бал, өзебез бәйләгән әйберләрне алып килдек. Күкләребез аяз, дөньяларыбыз тыныч булсын, табыннарыбыз шушылай мул булсын. Өлкәннәр өчен үлән чәйләре җыю шулай ук тәэсирле булды. Аны яшьләр үзәге хезмәткәрләре әзерләгән. Масленица май чабу бәйрәме күбрәк коймак пешерү белән бәйле. Шуңа күрә инде бүгенге бәйрәм кунакларын пиштән яңа гына чыккан, табадан төшкән кайнар коймаклар белән дә сыйлыйлар. Чарада катнашучылар коймак белән җылы чәй дә эчтеләр, сынаулар да үттеләр. Чараны оештыручылар район мәдәният бүлеге һәм яшьләр үзәге оешмалары. Без инде күбрәк монда рус мәдәниятына, рус культурасына игътибар бирәбез. Быел бит инде Россия президенты тарафыннан инде бердәмлек елы дип игълан ителде. Шуның кысаларында да инде без инде
барлык инде менә şu районыбызда яшәүче милләтләрнең бәйрәмнәрен инде үткәрергә тырышабыз инде. Шулай ук инде без бүген үзебез генә түгел, беләбез бит инде кыш көне инде менә республика күләмендә Күршефест фестивале да үткәрелә бит инде безнең инде. Шулай ук яшьләр оешмасы бу конкурста катнашып инде җиңү яулаган иде. Менә алар белән берлектә бүген инде бергәләшеп бәйрәм итәбез. Күрше чәе фестивален уздыруның максаты биредә яшәүче кешеләрне күрештереп, тагын да якынайту, сөйләштерү, аралаштыру. Бәйрәм чарасы музыкаль чыгышлар, күмәк биюләр белән үрелеп барды. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Узган елларның төп спорт вакыйгасы мөгаен техника сөючеләр өчен чын тизлек һәм адреналин бәйрәменә әверелгән кар машиналарында һәм сноубайкларда кросс буенча Россия кубогы булгандыр. Чара Экстрим парк территориясендә узды. Ул илнең иң көчле узышчыларын тарту үзәгенә әверелде. Старт сигналы яңгырый, спортчылар газ педаленә баса һәм авыр техника карның пәрдәсе артында юкка чыга. Салкын һаваны бары моторлар гөрелтүсе кисә. Инде стартка кадәр үк тамашачыларны киеренке ярыш көткәнлеге ачык иде. Менә әлеге минутларда юниорлар категориясында спортсменнар үзләренең стартларын ачыктылар. Алар хәзер 15 минут эчендә трассаны үтәчәкләр һәм аларга өстәмә 2 круг биреләчәк. Беренче карашка пилотларның бурычы гади кебек. Аларга кар трассасын мөмкин кадәр тизрәк үтеп чыгарга кирәк. Ләкин чынлыкта алар һәрбер борылышны, һәрбер чокырны һәм бер-берсе белән янәшә узуны алдан уйлап эш итәргә тиеш. Хата вакытны гына озайтырга түгел, бөтен узышның да нәтиҗәсенә йогынты ясарга мөмкин. Армен 5 яшеннән кар машиналары белән мауга. Россия кубогының беренче узышында икенче булып килә. Уңышлы чыгыш ясау өчен алдан уйланылган тактика кирәк ди. Когда там, например, есть кочки, я газую, чтобы меньше... Мисал өчен чокырлар булганда мин өстәмә газга басам. Алай ул сынаулар җиңелрәк үтелә. Минемчә бер кайчан да бирешергә ярамый. Лидерлар алда барса да, алар теләсә кайсы мизгелне йыгылырга мөмкиннәр һәм синең ул вакытта алга чыгарга мөмкинлек барлыкка килә. Шулай ук бу спорт төрендә физик көч тә зур роль уйный. Ул начар булса, син гомумән финишка барып та җитмәскә мөмкинсең. Потому что ты можешь, если у тебя не будет физики, просто выпасть со снегохода, там, заезд не доехать. Быел чемпион титулы өчен көрәш аеруча кызу. Стартта 58 спортчы, 39 кар машинасында һәм 19 узышчы сноубайкларда. Катнашчыларның географиясы да зур. Пьедесталга күтәрелү хокукы өчен көрәшергә Әлмәткә Россиянең дистәләгән төбәкләреннән вәкилләр килә. Мы в рамках Кубка России проводим 2 мероприятия. Это Кубок России. Без Россия кубогы кысаларында 2 чара үткәрәбез. Катнашчылар Суперспорт А, Суперспорт Б, Мастер һәм Сноубайк классына бүленгән. Сноубайк ул чылбырлы мотоцикллардан гыйбарәт булган яңа класс. Шулай ук быел Татарстан Динамосына 100 ел тулды. 100 еллык юбилейны бәйрәм итү кысаларында бүген балалар арасында Динамога кубогында уздырабыз. Мы в Альметьевске проводим Кубок Динамо. Именно вот среди детских классов. Илнең иң яхшы узышчылары үз көчләрен кичкә кадәр сыный. Бүгенге чаралышта шулар иде. Мин Аснуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.